Эфирде хабарлар программасы исәнмесез җомга көн вакыйгалары белән таныштырабыз. Студиядә мин Адилә Бирханова. Район халкы фронт өчен чираттагы гуманитар йөкне узатты. Посылкалар барысы да хәрбиләр теләген исәпкә алып әзерләнде. Һәр авыл җирлеге оешма предприятиедә зур тырышлык белән егетләргә кирәкле әйберләр җыюда үз өлешләрен кертте. Зәйлеләр хәрбиләр өчен чираттагы гуманитар йөкне әзерли. 2 йөк машинасына төзелеш материаллары, буржуй көмишләре, генераторлар, бензопышкалар, машиналарга запас числәр төйләр, тартмаларга ризыклар, окоп шәмнәре, җылы киемнәр, маскировка шелтәрләре һәм башка кирәк яраклар тутырганнар. Бу юлы фронтка җиңел машина да җибәрәләр. Чаллы шәһәренең без бергә волонтерлар үзәге шулай ук бик күп кирәк ярак алып килгән. Привезли генератор, холодильники, именные посылки, общую гуманитарную помощь, стиральную машинку, сети, сухие супы. Гуманитар ярдәмне капларга тутырып, машинага төяүдә мәктәп укучыларының да ярдәме зур. Алар да яшьтән илебез киләчәген кайгыртып үсә. Они видят то, что мы им помогаем. У них возрастает мотивация побеждать. У них сразу на душе становится тепло, и нам тоже. Нам очень приятно. Ярдәм туплауда һәрвакыт актив булган Ильяның әтисе дә махсус хәрби операциядә. Шуңа да бу эшне ул зур җаваплылык белән башкара. Я это делаю с чувством, так скажем, долга родине, дабы как-то отстоять честь каким-то образом нашей родины. Защитить ее. Илдәге вазгыятькә битараф булмаучылар күмәк тырышлык белән районнан гуманитар ярдәм әзерләп озата. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зейдә махсус хәрби операция зонасына 55-нче һәм 56-нчы гуманитар йөкне озату чарасы. Җитәкчеләр, волонтерлар, бу эшкә битараф булмаган һәркем азатлык китерүче солдат һәйкәле янына җыелды. Бу юлы 2 йөк машинасы юлга кузгала. Гуманитар йөккә җылы кием, генератор, буржуйкалар, көнкүреш кирәк яраклары, азык-төлек, шәхси гигиена әйберләре кергән. Шулай ук хәрбиләргә машиналар, мотоцикл җибәрәбез ди район башлыгы. Сегодня на линии фронта находится более 500 наших земляков. Они сражаются на самых ответственных участках по всей линии фронта. Пожелаем нашим ребятам своевременно, благополучно довести. Район халкы, олысы кешесе барлык оешмалар, хезмәт коллективлары, авыл җирлекләре, эшмәкәрләр, СВОдагы егетләргә кирәкле әйберләр җыюда үз өлешләрен кертә. Йөк төялгән машиналар ерак юлга кузгалды. Райондашлар изгетләкләр юллап озатып калды. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зейнең политехник колледжында үсеш икътисады юнәлеше буенча финанс белеме дәресе узды. Аны район башлыгы үзе алып барды. Бу хакта толырак киләсе видеоязмада. Район башлыгы политехник колледж студентларына дәрес бирә, финанс белеме нәрсәгә өйрәтә, акчаны ничек дөрес тотарга. Шул сорауларга бергәләп җаваплар эзләделәр. Разив Галевич үзенең балачагын искә төшереп, студент чакта эшләп алган беренче хезмәт хакы турында сөйләде. Үз мисалында ул акча сарыф итүнең мөһимлеген күрсәтте. Бу тәҗрибәсе аңа җитәкче вазифасында кулланырга, районыбызны заманча технологияләр буенча төзекләндерүдә ярдәм иткән. Финанс грамоталылыгы икътисади хәлне дөрес бәяләргә һәм акыллы карарлар кабул итәргә мөмкинлек бирә. Атап әйткәндә, керем һәм чыгымнарны исәпкә алып барырга, бурычлар булдырмаска, шәхси бюджетны планлаштырырга ярдәм итә ди район башлыгы. Студентлар бу өлкәдә үз фикерләрен җиткерделәр. Разив Галевичка кызыксындырган сорауларын бирделәр. Район кырларынан шикәр чыгындырының соңгы гектарларын казыйлар. Быел татлы тамыр аграрийларны мул уңышы белән сөендерде. Казылган чыгындырны КАМАЗ машиналары Зей шикәр заводына ташый. Заводта хәзер урак өсте дияргә була. Эш барышын безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Зур йөк машиналары бер-бер артлы шикәр заводына чыгындыр ташый, биредә эшнең кызган вакыты. Зей кырларыннан татлы тамырның соңгы кишерлекләрен алалар. Быел аны 9250 гектар мәйданда үстергәннәр. Шикәр чыгындыры безнең районның фермерный культурасы булып тора. Шуңа күрә ел сайын безнең чыгындырчылар, без авыл хуҗалык эшчәннәре 9000 гектар чыгындыр чәчәләр. Шималның сыйфатын тикшереп үлчәнгәннән соң машиналар лабораториягә юл тота. Монда чыгындырның чисталыгы һәм шикәрлелеге тикшерелә. Заводның Кагат кырында биек чыгындыр таулары хасил була. Йөк машинасында татлы тамыр ташучы Алмаз Вагызов уңышның мул булуына сөенә. Ел сайын бу эшкә тотынабыз.
жиынабыз, қыштан машаларын әзірлейбіз. Бізге все устраивает. Урожай быйыл нык әйбәт. Бүтіней бір прекрасный завод әйбәт эшлей. Вячеслав Капитонов да КАМАЗ машинасы белән чөгендер ташый. Шикәр кайнатуда үзеннән лаеклы өлеш кертүенә өчен күңелдән горурлана. Башта зерно ташыйбыз. Зерно беткәч чөгендергә күчәбез. Менә быел әйбәт булды зернолар да, чөгендерләр дә әйбәт бик уңышлы. Шуңа күрә югалтусыз без тырышабыз ташыга инде. Зей шикәр заводы бер тәүлеккә 8000 тоннадан артык чөгендер эшкәртеп, 1200 тонна шикәр комы җитештерә. Сезонда 800-гә якын кеше хезмәт куя. Республиканы гына түгел, ярты Россияны шикәрле итә ул. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зейнең яшьлек без сарае ил көрәшчеләрен көтә. Бу ялларда Зейдә элеккеге район башлыгы Ренат Фәрдиев истәлегенә көрәш ярышлары узачак. Турнир хакында тулырак киләсе видеоязмада булыр. 26-27 октябрьдә яшьлек без сараенда Ренат Фәрдиев истәлегенә көрәш турниры уза. Ярышларга республика районнары көрәшчеләреннән тыш илнең берничә төбәгеннән танылган көрәш осталарының килүе көтелә. 200дән артык көрәшче 18 үлчәү категориясендә бил алышачак. 26 октябрь көнне сәгать 9-да ярышлар ачылышында җанатарларны көтәләр. 2025 елның беренче ярты еллыгы өчен Зей фыклары һәм Новый Зай район газеталарына язылу әле дә дәвам итә. Зей яңалыкларыннан хәбәрдар буласыгыз килсә, басмаларга язылырга ашыгыгыз. Шуның белән бүгенге әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булашам. Яхшы кәеф һәм күңелле кичләр сезгә.